Тапшырының алдагы котлау сәламен без Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аббасов Рамил Расимович каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше алсу, балалары Альмир һәм Алина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Җир шарында мин иң бәхетле хатын-кызларның берседер. Чөнки Хак Тәгалә миңа татлы алма, гомерлек мәхәббәтем, яраткан иремне очратып, матур гаилә корырга насыйп иткән. Әзрәк кына аның турында сөйләп китим. Сөеклем кичкенәдән үк тырышлык куеп, бар эшкә дә өйрәнергә ашыга. Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында туып үсеп, булдыклы ир-ат булып җитешә. Матур гаиләбезне корып, бер-беребез өчен һәр вакыт терәк һәм кирәк булып, гаиләдә ике шәшкәбез, мәхәббәт җимешләребез, балаларыбызны үстереп киләбез. Рамилем улы өчен үрнәк, ә кызы өчен ышанычлы терәк булып яши ала. Күңелемнең якты кояшы, сулар һавам минем, җан юлдашым, бердән-берем, яраткан ирем. Гомер җилләре яшь каендай адәм баласын җиргә төрле сынаулар аркылы ия. Әгәр аның терәге булмаса, ул шушы иелүләрдән сынып та калырга мөмкин. Мин дә яшь каендай кыз чагымда сиңа ышанып, гомерлеккә җаннарыбызны бәйләдем. Һәм Аллага шөкер, бер генә көндә бу эшемә үкенмәдем. Кадерле тормыш иптәшем, мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән-сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтерләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысын да эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көнебезгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын, юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Хөрмәтле Рамил Расимович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы терәгем, син булганыга күрә янәшәмдә тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Бармы тагын берәү синең кебек, минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас минем беркемдә. Саклый белгәнгәме
Синдә бер кем эзләп тапмаган. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер кемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер кемдән. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер кемдән. Итә алмас мине бер кемдән. Алга таба Рамил Расимович сезнең хөрмәткә килгән тагын бер котлау хатын укып китә. Бу юлы аны сезгә дип кайнатагыз Расим, кайнанагыз Мөнирә, Гүзәл, Василий, Диана, Регина, Лиана язганнар. Замананы төрлесе төрлечә тасвирлый. Әмма һәр заманада, һәр чорда да бу якты дөньяга матур кешеләр туа. Шундыйларның берсе булып безнең олы күңелле, мәрхәмәтле киявебез галәмгә аваз салган. Улыбыздай булган якыныбыз безнең өчен бик кадерле. Ходай бүләге ул тәүфиклы һәм исән булган балалар. Киявебез белән кызыбызның мәхәббәтләре шул кадәр көчле булды. Бер-берсе арасында һәр вакыт хөрмәтләү һәм ихтирам итү мөнәсәбәте тантана итте. Инде бу очракта балалар да бик матур булып туалар диләр. Ялгышмыйлар. Ике балалары, кызлары да, улларына да күзләребез тимәсен сыкландырырлык. Бүген Рамилебез сыкланып та, яратып та сине котлыйбыз. Рәхмәт бар булуың өчен. Алга табада бер авыздан булып, матур аралашып яшәргә язсын. Гел шулай гади һәм олы җанлы, сабыр булып кал. Төпле фикерләрең, акыллы киңәшләрең белән безне сөендереп яшә. Гомереңнең дәвамы озын, үткәне кебек игелекле, изге эшләр белән тулып торсын. Киявебез дип мени атарга сине дисәк, йөрәгебез иреп куябыз әйдә сине күрсәк. Үз улыбыз булдың балам, бигрәк сине сөябез. Әгәр кәефләрең төшсә, бергә янып көябез. Кызыбыз Алсуны бигрәк бәхетле итә алдың. Шуңададыр безнең өчен кадерле булып калдың. Бәйрәмең мөбарәк булсын. Кабул ит бездән теләк. Иң матур җырларның берсе булыр безләрдән бүләк. Хөрмәтле Рамил Расимович, матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Инде Масеевка, Тольятти һәм Казан шәһәрләреннән килгән әлеге котлауларны шундый ук күркәм җырда дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең иң изгесе бөеремнең төреннән. Елда машина яңарту килсен синең көчеңнән. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Еллар сиңа өстәсеннәр дәрәҗәле